Xayrlı gün. Benim ismim Gülnara Beglova. Мен Jalilova һәм партнерлар юридик фирмасының партнеры, юристлар ассоциациясы әгъзасы. Без сезнең мобилизация турында булган сорауларга юристлар ассоциациясы белән берлектә җаваплар әзерләдек. Безнең килгән сораулар арасында шундый сорау бар. Иремнең позвоночнигендә 4 грыжа бар. Алар инде шактый үскән. Ашказында язва, военкомат военный билетын алып калды. Безгә нишләргә хәзер? Сугышка алалар буны. Минем инвалидность справка бар. Ул да кирәкмидер инде. Минем ирем 2 бала, 10-13 яшьлекләр. Военный билетны алып калалармы? Нигә алып калалар? Бу сорауга кызганычка каршы төгәл җавап әйтеп булмый. Ник дигәндә, ул норматив актларда аның җавабы юк. Әлбәттә, әгәр дә повестка килгән икән, военкоматка чакырганнар икән, үзең белән военный билетны син алып килергә тиешсең. Ул документлар арасында списокта була. Военкомат алып аламы военный билетны? Менә кызганычка каршы бу сораудан аңлап булмый, нәрсә өчен алып калганнарын. Бәлки инде мобилизациягә эләккән кешене списокка кергән, бары тик менә бүгенге көндә экспода җыялар бит инде менә безнең солдатларны. Анда алып барып булмый дигән очракта өенә кайтарып җибәргәннәрдер. Мобилизациягә эләктереп инде. Шул вакытта үз кулында калмасын дип военный билетны алып калган булырга мөмкиннәр. Әлбәттә, монда карарга кирәк. Әгәр дә ул мобилизациягә эләкмәгән икән, әле булай гына военкоматка кеше барлыйбыз дип кенә барган булган икән, ул вакытта алып калырга тиеш түгелләр. Чөнки ул мобилизациягә эләккән дигән сүз булмый бу вакытта. Моның өчен аңларга кирәк. Әгәр дә инде сезнең тормыш иптәшегезгә син мобилизациягә эләктең, син военный операциягә барасың дип әйткәннәр икән, шул вакытта сине алып китәбез, син пока өеңдә бул дигән булсалар, бу вакытта военный билетны алып калырга мөмкиннәр, чөнки ул мобилизацияләнгән булып санала. Әгәр дә инде без сине барладык кына, списокка керттек кенә, әле кайчан барасыңмы, бармыйсыңмы билгеле түгел дип әйтсәләр, ул вакытта военный билетны алып калырга тиеш түгелләр. Үзенең сәламәтлеге турында әйткәндә, узган елда без әйткән идек, безнең постановление правительства от 4 июля 2013 года 565, 565 номерлы правительство карары бар. Анда бөтен авырулар күрсәтелгән. Нинди авыру вакытында син годный булмыйсың, я временно негоден буласың, категорияләр бирелә. Без инде үзебез медицина хезмәткәрләре булмагач, сезнең сораудан чыгып кына, юк, сезнең тормыш иптәшегезне алырга тиеш түгелләр дип әйтә алмыйбыз кызганычка каршы. Әмма ләкин сез үзегез шушы норматив актны укып карап, сезнең ситуациягә әзрәк булса да туры килә микән, военный врачебный комиссия таләп итәргә кирәк икәнен үзегез аңлый алырсыз дип ышанып калам. Шуңа күрә авырулар бар икән безнең тыңлаучылар арасында, тормыш иптәшләрен алып киткәннәр икән, аларның серьез җәрәхәтләре, авырулары була торган очракта, бу вакытта таләп итәргә кирәк врачебный комиссияне. Документларыгыз кулда бар икән, аларның копияләрен төшереп, әлбәттә кайсын өйдә калдырырга кирәк. Хатыннарыгыз янында кайсын үзләренә, кулларына тутырырга кирәк. Чөнки бу врачебный комиссия вакытында бу документлар бик кирәк булачак. Врачебный комиссияне бөтен кешегә дә үткәрергә тиешләр, һәм инде расларга тиешләр. Авырулары бармы? Спецоперациягә җибәрергә яраклымы бу кеше, сәламәтлек буенча яраклы түгелме икәнен бөтенесен расларга тиешләр. Шунсыз спецоперациягә җибәрергә тиеш түгелләр. Икенче сорау. Иремнең хәрби билетында водитель дип язылган, ул химик гаскәрләрдә хезмәт иткән, военкоматтан стрелок дип язганнар. Нигә шулай язалар? Бу дөресме? Как обжаловать? Әлбәттә, бу дөрес түгел. Ни өчен шулай язалар? Менә без инде телевизордан да күп тыңлыйбыз бит инде, Минобороны да әйтә, беренче чиратта без стрелокларны җыябыз диләр, чөнки аларның менә стрелоклар кадрлары буенча нехватка бара. Артиллерия кирәк аларга беренче чиратта спецоперация вакытында, шуңа күрә стрелоклар бик кирәк. Стрелоклар җитмәгәч, бәлки шундый злоупотреблениелар бардыр военкомат ягыннан, можно предположить, һәм инде аларны стрелок дип язалардыр, стрелок булмаган кешеләрне. Шуңа күрә сез прокуратурага госуслуга буенча жалобалар язырга тиешсез, һәм инде бу жалобаларга
Sizde военный билет копиясы бар микән, үзегез төшереп җибәрә аласыз микән инде мобилизацияләнгән кеше булсагыз, тормыш иптәшегез булса, хатын-кызлар, алар бәлки инде копияләрен төшереп, шуңа беркетеп жалоба яза алалар. Жалобаны язырга кирәк. Монда категорияләрне дә карарга кирәк. Норматив актлар юк безнең. Менә стрелоклар алына, химик гаскәрләрдә хезмәт иткән кешеләр алынмый дигән норматив акт юк. Моны инде Минобороны үзенә беренче чиратта шулай итеп куйган, стрелокларны беренче җыябыз дип. Әлбәттә, бу башка кешеләрне алмыйбыз дигән сүз түгел. Бәлки сез башка критерийлар буенча алынырга тиеш түгелсез там. Сезнең яшегез зурдыр, я җитмидер, башка төрле причиналар бардыр. Моны карарга кирәк. Әлбәттә, инде стрелок булмаган кешене стрелок дип язарга тиеш түгелләр. Сәламәтлеге начар булган егетне алып киткәннәр. Чираттагы сорау, кабатлыйм. Медик булмагач biz үзебез бу сорауларга төгәл җавап бирә алмыйбыз. Әгәрдә әлбәттә сәламәтлегегез начар икән, военно-врачебный комиссиядә бөтен булган сәламәтлек белән булган проблемаларыгызны сез әйтергә тиешсез. Документлар бар икән, документларны күрсәтергә тиешсез. Бу документларны күрсәтеп, врачебный комиссия аларга күз салмыйча булдыра алмый, ул аларны расларга тиеш. Әлбәттә, чөнки сезнең бит инде ул история болезнендә ул авырулары бар икәне язылган. Аларны расламыйча бармы, юкмы, алар нинди дәрәҗәдә авыру ул хәзер, катыланган бу авыру, әзрәк лечение ярдәм иткән микән, бөтенесе карарга тиешләр. Шуңа күрә сез военкоматтан, военный врачебный комиссия таләп итеп, менә шул авыруларыгызны раслатып, туры киләсезме сез хәрби хезмәткә, туры килмисезме икән дигән сорауга җавап таптырырга тиешсез. Җавапны әлбәттә врачлар гына бирә алар мондый сорауларга. Мобилизациягә алып киткән кешеләрнең долглары калган, бурычлары калган дип сойлар безнең тамашачылар. Аларны кем түли? Бурычлар алган булса, нишләргә кешегә, туганнарына баралар бит, акча сорап дип язылган. Монда инде без беренче вакытта да сорауларга җавап биргәндә дә әйткән идек, безнең дәүләт мобилизациягә эләккән кешеләргә денежное довольствие гарантияләгән. Ул инде зарплата шикелле итеп, мир картасына ай саен күчерелеп барачак акча. Акчаның размеры аны кичкенә түгел дип әйтәләр. Менә без средний размерны әйткәник 295 мең дип әйтә аны дәүләт. Әмма ләкин аның төгәл размеры сезнең квалификациядән, аннары кем булып хезмәт итүдән, стажлардан, категорияләрдән, бөтен нәрсәдән тора. Шуңа күрә төгәл сумманы без әйтә алмыйбыз, әмма акчаны әйбәт дип әйтәләр безгә дәүләт. Шуңа күрә шул акчадан бурычларны түләргә мөмкин булыр дип ышанып калабыз без. Шулай дип кредитларны да әйтәләр безгә. Кредитка, мәсәлән, була отсрочка алып, бүгенге көндә кредитный каникулага гариза язып була. Менә мондый частный займнарга инде менә шул денежное довольствие хакыннан алып, шуннан бурыч түләргә кала. Денежное довольствие белән подъемное пособие нәрсә белән аерыла? Ул подъемное пособиене ничек алырга дип сойлар бездән. Денежное довольствие ул менә мин әйтеп киткәнчә ай саен түләнә, зарплата шикелле итеп түләнергә торган акча. Подъемное ул менә бер кат түләнә торган акча, ул менә бирелергә тиеш автомат теге мир карталары оформить итәләр дип әйттек бит инде без менә шул денежное довольствиега. Шунда ук килергә тиеш инде беренче подъемный акча. Подъемный акча нәрсә өчен кирәк дип әйтәләр. Подъемный акча ул менә шул спецоперациягә барыр өчен әзерләнергә, шунда барырга менә шундый подъемный акча. Ул бер генә кабат бирелә. Ул акчаны сез берничек тә үзегез таләп итә алмыйсыз. Әгәр дә инде сез мобилизациягә эләккәнсез икән, ул сезгә автоматически түләнергә тиеш, әнә шул сезнең расчетный счетка күчерелергә тиеш, сез аны алырга тиешсез. Денежное довольствие ул ай саен түләнелә, подъемное бер генә кабат түләнелә торган акча. Аның размерын тоже без төгәл әйтә алмыйбыз. Ул тоже денежное довольствие размерыннан чыгып счетлана, һәм инде ул бер генә кабат бирелә.
Менә шундый сорау бар, утырып чыккан кешедән дә кешене дә чакыра алалармы? Утырып чыккан инде ул төрмәдә утырып чыккан дип аңлыйбыз инде без. Әйе, безнең отсрочка бирелә торган законда андый категория күрсәтелмәгән. Димәк, әгәр дә сез төрмәдә утырып чыккансыз икән, ниндидер очракта инде һәм төрмәдән чыккансыз икән, бу вакытта сез чакырыла аласыз. Мобилизация буенча спецоперациягә сезне чакыра алалар. Законда ничек язылган? Әгәр дә син бүгенге көндә следствиегә булып сиңа лишение свободы назначится иткән икән наказание, ул вакытта сине алмыйлар. Ә башка вакытта алырга мөмкиннәр. Бездән бер генә категория эләкми. Шул осужденные к лишению свободы. В связи с вступлением в законную силу приговору суда о назначении наказания в виде лишения свободы. Менә шундый категория безне призываться ителми. Калган категорияләр, алар призываться итәргә мөмкиннәр. Менә хәзерге вакытта безне инде төрмәдән дә алып китәләр дигән хәбәрләр йөри бит инде. Без юристлар инде бу ситуацияны тоже анализладык һәм инде шундый уйга килдек. Бүгенге көндә бернинди норматив актта аны раслый торган юк. Шуңа күрә төрмәдән ничек алып китәләр халыкны, аларны ничек оформить итәләр мобилизациягә, нинди норматив акт буенча без аны әйтә алмыйбыз. Бу ниндидер пробел, бүгенге көндә ул не урегулирован. Без инде көтәбез, что тизрәк барлыкка килер берәр закон, һәм инде менә төрмәдә утыручыларга үз ризалыклары буенча мобилизациягә барасы килгән осужденныйлар да бара алырлар дип законлаштырылыр бу ситуация дип уйлыйбыз инде. Бүгенге көндә, к сожалению, аның законнары юк һәм без инде бу механизмны бөтенләй белмибез дә. Нинди таләпләр буенча аларны, ничек аларны оформить итәләр, нинди кагазлар, нинди законнар буенча, бу безнең өчен бик зур сорау һәм бик зур пробел бүгенге көндә. Бик кызыклы сорау. Мобилизациягә эләктем, минем эш урыны сакланамы? Эш урыным сакланамы дип сораган инде ул. Әйе, бүгенге көндә эш урыны саклана. Безнең трудовой кодекста үзгәрешләр кертелде. Мобилизация буенча алынган кешене увольнять итә алмыйлар. Аның эш урыны да саклана, стажы да бара бу вакытта. Моны инде сезнең бәлки инде әлбәттә түләнмәскә мөмкин хезмәт хакы, чөнки денежное довольствие була. Дәүләт үзе түли бу вакытта. Сезнең бит инде эш урынында сез юк, эшне эшләмисез. Работодатель аны түли алмый, әмма ләкин спецоперациядән соң исән сау кайтканнан соң сез үз эш урыныгызга кире кайта аласыз. Экипировка алырга кушулары дөресме? Бөтен халык акча җыеп ирләргә кием, дарулар ала, аларны дәүләт бирергә тиеш түгелме соң? Әлбәттә дәүләт бирергә тиеш, экипировка алырга кушарга тиеш түгелләр. Мондый ситуацияләр булса, жалобалар язарга кирәк, чөнки бернинди законда да мобилизацияләнгән кеше үзенә үзе экипировка алырга тиеш, экипировкадан кала башка әйберләрдә алырга тиеш үзе белән дигән закон юк. Бу законсызлык. Инде мондый таләпләр булса, әлбәттә жалобалар языгыз. Бар иде, менә экипировка алдык, 50-60 меңгә киндереп җибәрдек, бүгенге көндә садикка түләргә дә акча юк. Мин кая барып акча сорарга тиешмен дигән бер хатын-кыздан сорау бар иде. Бу да шундый ук сорау. Экипировканы ялгыш алгансыз, үзегез таләп итәргә тиеш идегез ул вакытта. Хәзер инде эш эшләнгән дип әйтимме, кулда 2 балам бар. Нишләргә кемгә мөрәҗәгать итәсе дигән сорауга сезгә көтәсе генә кала. Дәүләт бу очракта денежное довольствие каратылган дәүләт ягыннан һәм инде бу денежное довольствиены көтәсез инде башка чыгыш юк бу ситуациядә. Кешеләрне ничек сайлап алалар икән? Инде һаман гади кеше баласы китә. Кем сайлый ул халыкны шулай? Бу сорауга мин җавап бирә алмамдыр. Чөнки бу списокларны бит инде барлыйлар военкоматта. Кемне алар күрәләр, кемне чакыралар, нинди принциптан чыгып кешеләрне, халыкны җыялар һәм барлыйлар. Мин кызганычка каршы әйтә алмыйм.
Мин шуны гына әйтә алам, военкоматларга таләпләр бирелгән, ничә яшьтән, нинди званиялар буенча кешеләрне җыярга, алар инде шуннан чыгып, туры килә торганнарны җыярга тиешләр бүгенге көндә. Инде гади халыкта гына җыялар дип әйтеп булмас шикелле, бар инде төрлесе дә, бу военкоматка күбрәк сорау миңа түгел. Кеше киткәндә үзен страховать итә аламы, несчастный случай или смерти? Әлбәттә, страховка, личное страхование булырга мөмкин, әмма монда белергә кирәк, бөтен страховойларда моңа барырмы, риск зур. Шуңа күрә инде бу страховойлар белән сөйләшергә кирәк, страховойлар бит инде алар договор төзеп эшлиләр. Әгәр дә страховая компания ризалаша икән, әлбәттә була страховаться итеп, моның суммасы гына зур булыр дип уйлыйм мин. Сез түли торган, чөнки риск зур булган саен, син түли торган, договор буенча түли торган суммаң зур була. Шуңа күрә монда инде без үзебездән менә бу бик интересный сорау булса, без үзебез киләсе очрашуга белешеп карарбыз страховой организацияләрдән, алар бүгенге көндә әзерме андый договор төзергә, һәм инде нинди условиялар примерный бар икән, шуларны без карарга тырышырбыз, һәм инде бу сорауга кабат кайтырбыз дип уйлыйм. Мондый сорау да бар безнең. Бүген фермер булып эшлиләр, хуҗалыкларын калдырырга кеше юк, аларны да алып китә алалармы? Әлбәттә, безнең андый категорияләрне алмыйлар дигән закон юк. Шуңа күрә фермерларны да алалар. Бүгенге көндә бу сельхоз сферада зур проблема. Фермерларны да, фермер работникларны да, хезмәткәрләрне бөтенләй алып китәргә мөмкиннәр. Йөзешәр сыер асраучылар бар, әлбәттә бар, әмма ләкин бу законга отсрочка бирелә дигән категорияга кызганычка каршы эләкмиләр бу кешеләр. Һәм инде моны мин нинди выход бар икән дә әйтә алмыйм. Аларга отсрочка юк, кызганычка каршы. Менә бу бит бронь темасы, ул бик авыр тема. Мин әйтеп киткәнемчә, ул менә бер нәрсә белән дә регулироваться итми, аның законы да юк. Менә әгәр дә сельхоз предприятиеләр, бәлки мин сельхоз аркылы списоклар биреп, безгә бронь бирегез дисәләр, бәлки военкомат аркылы ул броньны алып та буладыр. Аны бит военкомат карый. Военкомат аны ул списокны утверждать итәргә тиеш. Военкомат риза буламы, юкмы, нинди критерияләр анда, нинди вакытта ул бронь бирелә, без бүген бөтенләй белмибез аның механизмы, аның юк механизмы. Шуңа күрә ул бик шундый, бу бронь темасы шундый ябык тема, аны комментировать итеп тә булмый. Шуңа күрә инде без тырышыр идек, сезнең урында булса, без Минсельхозга языр идек. Үзебезнең яктан да Минсельхозда ярдәм бирсен дип, чөнки ул бит инде авыл хуҗалыгы республикасы без. Безнең бит инде авыл хуҗалыгы основной деятельность безнең республикада. Шуңа күрә монда надо бит тревогу русча итеп әйткәндә, Минсельхозга да чыгарга кирәк, жалобаларда язарга кирәк, сельское хозяйство безнең кешесез кала дип әйтергә кирәк, инде военкоматлардан таләп итәргә кирәк, хотя бы частично, теге бөтен кешене дә алмыйлар дип булмый инде. Менә минем 10 сотрудникым бар, шуннан 2-сен бирә алам мин мобилизациягә, 8-ен бирә алмыйм, чөнки аларсыз да калсам, мин бөтенләй сельхозпроизводство белән заниматься итә алмыйм дигән списоклар төзеп, заявлениелар төзеп карар идем мин үз ягымнан. Чөнки без бер нәрсәдә эшләмәсәк, зарлансак кына, безнең результат булмаячак. Әгәр дә инде сез үзегезне менә бу мобилизация вакытында сезнең хукукларны бозалар икән, сез шулай уйлыйсыз икән, әгәр дә нәрсәдер не урегулирован закон белән, ниндидер менә ситуация, икенче төрле законга кагылышлы булмаган катлаулы ситуация бар икән, ул бөтен вакытта да заявлениелар, жалобалар язып, госорганнарга язып, үзегезнең менә фикерегезне җиткерергә кирәк. Фикерне җиткермәсәгез, бу сорау җавап булмаячак сорауга. Шуңа күрә менә любой менә шундый ситуацияләргә әлбәттә язарга кирәк. Монда мин башлары Минсельхоздан. Һәм инде таләп итәр идем, шул броньларны бирергә, алар да үзләре ягыннан ярдәм итсеннәр. Мондый сорау да бар безнең, исәнмесез, хәерле көн, кая барып бәрергә белмәгәннән язабыз. Иремне 26 көнне мобилизация буенча алдылар, 33 яшь, 3 балабыз бар. Улысына 10 яшь, уртанчыга 9 яшь йөрәк белән авырый,
Кызыбызга 3 яш фибрильный судороги белән егыла. Ирнең үзе астматик, даруда гына утыра, больниста бүтән диагнозы белән картасы югалган. Бик авыр ситуация. Бу бүтән диагнозы белән югалган карта дөрес эш түгел инде. Әлбәттә, бу больница өчен дә жалоба язар идем мин прокуратурага. Чөнки бу теге намеренно эшләгән эшкә ошаган, мобилизация вакытында картасы югалган кешенең. Шуңа күрә мин главврач исеменә беренче чираттан прокуратурага һәм Минздравка языр идем жалоба. Что сезнең тормыш иптәшегезнең шундый каты авырулары бар, аны раслар өчен ул врачебный комиссиягә документ бирергә тиеш, ул документ бирә алмый, чөнки сез аны югалткансыз. Һәм аның хукуклары бозыла. Аның бит бүтән вакытта да копиясе кулында булмаска мөмкин. Әгәр дә тормыш иптәшегезнең кулында копия документлар бар икән, бу авырулар буенча, үзенең дә астматик булуы буенча, диагнозлары буенча бар икән документлары, ул аларны врачебный комиссиягә биреп, аны раслатырга тиеш. Миндә шундый авырулар бар, мин бәлки эләкмимдер мобилизациягә дип. Һәм инде бу комиссияне таләп итеп, бу авыруларын раслатып, ул бәлки отсрочкада ала торгандыр. Шундый очракта булырга мөмкин. Балалар турында кызганычка каршы безнең законопроектлар бар, авыру балалары булган әти-әнисен мобилизация буенча чакырмаска дигән. Әмма ул законнар әле безнең каралмаганда, карала да башламаган. Кашан каралырлар һәм көченә керерләрме билгеле түгел. Андый категорияләр бүгенге көндә отсрочкага каралмаган. Шуңа күрә мин бик сопереживаю сезнең ситуациягә. Но сезнең менә бер генә возможность бар, тормыш иптәшегезне бу мобилизациядән алып калырга, шул аның үз диагнозларын раслатырга һәм инде бу ситуациягезне сез барыбер языгыз уполномоченный по правам ребенка. Безнең республикада бар шундый ситуация, шундый 2 авыру бала белән, 3 бала белән үзем генә калдым дип бу ситуацияны обрисовать итсәгез, бәлки сезнең хәлегезгә кереп аерым карарлар сезне. Анда бит язылмаган законда менә шуларга гына отсрочка бирелә, башка кешеләргә үзләренең гаризасы буенча тормыш ситуацияләренә кереп калдырырга мөмкин түгелләр дип. Әлбәттә, карарга мөмкиннәр сезнең ситуацияны, авыр ситуация икән аңласалар, калдырырга да мөмкин. Шуңа күрә сез бу ситуациягезне җентекләп язып, балаларыгызның авыру кагазларын шунда беркетеп, тормыш иптәшегезнең әгәр дә документлары тоже бар икән, аларны беркетеп, уполномоченный по правам ребенка, уполномоченный по правам человека Сәрия Сабурскаяга да языр идем, чөнки ул мобилизация вакытында тормыш иптәшегез буенча ул да карарга мөмкин, һәм прокуратурага да җибәрер идем ярдәм сорап. Зарланып түгел, ярдәм сорап. Менә шундый авыр ситуациядә калдык, зинахар өчен безнең ситуацияны аерым карагыз, мин ансыз булдыра алмыйм дип. Бәлки берәр нәрсә килеп чыгар, мин шуңа бик ышанып калам. Шундый сораулар бар. Мобилизацияләгәннән соң бронь килсә, аны җибәрергә тиешләрме? Ул эшләгән оешма броньга эләгүчеләр исемлеген әзерләгән иде, әмма ул расланганчы энемә повестка килде дә китеп барды. Хәзер бронь булды, әмма военкоматта соңга калды диделәр. Мин язар идем бу ситуация турында, чөнки минем уйлавымча, әгәр дә сине әле спецоперациягә җибәрмәгәннәр икән, синең уже бронь барлыкка килгән икән, сине бәлки мобилизациядән кайтарырга тиешләрдер. Менә без бит мобилизацияләнгән кешеләр, әле безнең алар спецоперациягә китмәделәр бүгенге көндә күбесе. Алар экспода учениеләр үтәләр. Димәк, әгәр дә сине җибәрмәгәннәр икән хезмәт итә торган җиргә, син бүгенге көндә әле Казанда учениедә үтәсең икән, бу расланган список буенча сине алып калырга мөмкинлек бар дип уйлыйм мин. Шуңа күрә военкомат әгәр дә юк соңга калды дип әйтә икән, сезгә, пожалуйста, бу ситуацияны описать итеп прокуратурага, госуслуга буенча жалоба бирү буенча мобилизацияләнергә тиеш түгел, без беркетеп шушы бронь булган кагазын беркетеп жалоба җибәрергә тиешсез. Бу жалобаларны җентекләп бүгенге көндә карыйлар, чөнки менә Татарстан Республикасы президенты да безгә әйтте, законнарны
соблюдать итәргә тиешбез мобилизация вакытында бернинди куркытулар, бернинди превышение полномочиялар булырга тиеш түгел, бөтенесе закон рамкасында булырга тиеш. Шуңа күрә әгәр дә бронь бар икән, алып калырга мөмкинчелек бардыр дип уйлыйм мин. Бу ситуация турында язарга кирәк. Казан Экспода килеш укырга кереп буламы, керсәм мине кайтарып җибәрәләрме дип сораганнар. Бу сорау менә бронь белән әзрәк икенче төрлерәк. Бронь списоклары бит инде алар күптән булган, аны раслаганнар гына повестка килгәннән соң. Укырга керү, ул менә бу көндә ничек булмас дип уйлыйм мин, чөнки беренче чиратта укырга керү өчен очно укырга керергә кирәк, очно-заочно. Аңа керер өчен экзамен бирергә, тапшырырга кирәк, экзамен тапшыру өчен үзеңә лично булырга кирәк. Казан Эксподан алай итеп җибәрмәсләр, чөнки син уже мобилизацияләнгән кеше булып саналасың һәм Казан Экспоны болай гына калдырып китә алмыйсың. Мин экзамен сдавать итәргә барам, бирергә барам дип. Шуңа күрә минемчә бу алай булырга мөмкин түгел. Икенчедән, приказ о зачислении булачак суммына. Ул вакытта инде сезне спецоперация алып китәргә мөмкиннәр. Шуңа күрә инде сезнең на момент призыва отсрочка булмаган, отсрочка основания булмаган. Сезнең диләртеге менә экзамен биреп, әле зачисление булмаган очрак, ул икенче. Менә ул вакытта әле булырга мөмкин. Теге экзаменны биргәнсез, тапшыргансыз, менә әле приказ әзер булган соңрак. Менә ул вакытта булыр иде. Инде сез әле генә экзамен биреп, Казан Экспода була торып, экзамен биреп, соңрак кына приказ о зачислении булса, алай булмас дип уйлыйм мин.